Проблему поднимали по школе 2А по новому дому, что нету интернета, данный вопрос решен. То есть на сегодняшний день там джипон, в школе 2 есть. Халитовта Шурамда тупик узнал Куеву. Но тупик мы там поставить не можем, но весной мы установим знаки, чтобы упорядочить. По упорядочению у нас планируется примерно на 100 000 рублей установить знаки, то есть дополнительно. То есть где-то одностороннее движение появится еще дополнительно, чтобы опять нормализовать движение. Так, вот такие вопросы были. Вопрос еще. Когда начнется строительство очистных сооружений для Шамардана, вот вопрос как раз поднимался, я на него ответил, мы планируем его в этом году, надеюсь, что получится. Вот обещали убрать с приподъездной территории возле многоэтажки самодельные сушилки для белья. Когда уберут? Ну, как я уже сказал, у нас второй год вот идет, второй год уже прошел, программа «Наш двор». Мы по этой программе у нас устанавливаются новые, мы старые убираем. Программа рассчитана на 5 лет. И в течение этих лет мы постараемся все вот эти... Мы вот непонятно с какого двора это, если в котором прошел ремонт, тогда это вопрос ко мне, конечно, что я не доглядел. Если же пока там, где не прошел, то вот в течение 5 лет мы все эти сушилки свои не уберем, уберут те, кто, например, поставил. Может, из металла сам же уберет и куда-то направить эти средства. Вот два вопроса. Тут еще вопросы задавались. По школе. Сізге микрофонды жіберіңіз, пожалуйста. Рустам Ифатович, орта микрофон. Еще не вопрос. Так, вопрос следующий. Хайрлы Киш Раис Нургалич, жетекшілер. Мәктәптәге ашау бір шейді, мен оны яқшыртып болмас мекен. Біріншіден салқын ашау берілі, екіншіден тәмсіз, ашай тұрған түгіл. Балалар мәктәптен аш қойта, тоналар бит ақша төлей. Bu вопрос bo'yicha endi biz 3-chi shirik oldinda hal etildi. Родительский собрание yig'ildi. Sovet traditsiyada bu вопрос ko'tarildi. Ham endi oqsha belgilari bo'yicha da aytildi. Butun ular родительlar komissiyaga kelib ishtiroldi, oshxovni qaradilar, har birisini oshab, ishib deganday gramlarini o'lchab, barcha shog'ishadilar, oshov tamni dedi. Ham endi biz rekomendatsiyani jibardik oshsuga, общепитini bizni обслуживать etran. Ular endi har polugodiyaga предварительный menю jibaralar. Ham endi rekomendatsiya bo'lsa aytib javob berasizlar endi. Родительlarning so'zlarini eshitdilar. Hozir endi bolalar tamni oshilar. Пока замечаний yo'q. Bu вопрос hal etildi. Сәнгать мәктәбе укучыларының сәнгатькә күбрәк тартылуы сәбәпле шөгыльләнү өчен бер генә залның, бер генә сәхнәнең булуы җитми. Саба мәдәният йортындагы кебек үк безгә дә спорт залын кече тамаша залы итеп үзгәртеп булмас микән? Барыгызга да саулык, сәламәтлек, игътибарыгыз өчен. Каралар. Дөрестән дә теге бүгенге көндә күпмедер күз белән кызыксынып та ашау дигән әйбер бар. Аның өстендә инде бүгенге көндә общепит эшләй. Һәм пробный төрле менюлар белән. Кемнән инде ризалыгы бар. Һәрвакытны ул иртә белән без көн саен сөйләшәбез, отдел образования и любой безнең мәктәп директоры караланда. Бүгенге җыенга хәтле көтү мин кирәк түгелдер дип уйлыйм, потому что күпмедер мәсьәлә булды. Инде biz ana şunun için programma kırptık. İmbirleşerden Şamardandagi nini kuxnyani remontlау bo'yicha dürüst bir vaqtda zo'r ko'lamda kiruv bor и oldan stelga qo'yu. Shu orqasida sonra, допустим, butun maktabda bolalar o'zlari olalar. Şabardan nide mektebinde rızıkını уже stelge koyarlar oldan. Sразу oldan 200'den artık rızıkını koyuyor, birinçikte jıl bulalmıyor. Şunun için bizden etiyenilerin ibadaların üzerinden durar. Şimdi mektep direktörüne tuşla eğitilgen bulunmalara tiş, hem şu eğitim şirket tişleri. Sama обслуживание деген әйбер бар.
Аның суыклыгы буенча шул. Дөрестән дә теге кайсында балалар дөресен әйтергә кирәк, буткаларын яратып бетермиләр. Теге тәмсезлектән нидән түгел. Без үзебез балаларны андый ризыктан азындырдык. Өйдә әзерләүдән тора бит әле ул. Хәзер инде менә шул ул бит әле теге моны шатан дип булмый. Ул санэпиднадзор белән бөтенесе расланырга тиеш. Аның биологы, углеводы, жиры һәм бүтәне. Анысы бар бит әле. Шуның өчен ин кадерле бер безнең балалар. Шуның өчен нинди тәкъдимнәрегез бар? Һәрвакытны любой вакытта җыенны көтәсе юк. Электронный да хәзер, пожалуйста, видео аша да сөйләшә алабыз, күзгә күз карашып, бер проблема юк. Рахмет. Сорау күтәргәнче тоже рахмет әйтәм теге. Монда сорау булган үй түбәләреннән кар төшерелми, узган барган вакытта берәр кешенең өстенә төшеп, берәр хәл булмас микән дип инде. Безнең, конечно, бу задача түбәгә бик артык мендермәскә теге. Нәрсәгә дигәндә, түбәгә менгән саен төшерә башлагач, түбән тишә башлый, потом су итә башлый. Андый момент бар, но ләкин действительно чистартылды түбәләр. Потикарин дом 21, Горького 2А, 4А. Бик проблемный җирдә, кешесенә тратранты, недалеко тротуар бу җирләрне без төшерәбез. Аның проблемасы бар, төшергәч әле җиштырып алырга кирәк сразу, поэтому без белән приятан сез белән согласовываем. Андый моментлар булса, пожалуйста, әйтеп барыгыз. Без аны теге быел үзегез күрәсез, җибетмәде, кар күп җыелды түбәләрдә. Теге бетән елларны җибетә төшә иде. Менә Айдар Зуфарович тамында. Айдар, мен сөзді әкірінеп кенә эшләп барысындагы төшерәбез бүгенге көндә дымоходларның тишекләрен каплый торганнарны һәм кеше йөри торган җирләрне икән. Әкірінеп кенә барысына карап барабыз. Тәртипкә салып, эшли торган кешеләрнең стажлары бар. Бөтенесен тәртипләп кенә карап баралар. Теге электән эшләп килә торган җегетләр, наверняка андый проблемалар булмас. Аллага тапшырабыз инде. Булды, рәхмәт. Айдар Зуфарович. Там бер сорау күтәрелгән монда юл буенча инде. Дөрестән дә әйтсәк инде, Шәмәрендә безнең асфальт белән бөтен юллар почти бетеп бара инде, тыкырклап калып бара. Күтәрелә вопрос Шәмәрендә бар. Без потихоньку шул якларга күчә башлыйбыз дип әйтик инде. Быел безнең самообложение буенча акчасы буенча какая-то часть будет сделана. МДФ программа местного дорожного фонда. Аның буенча безнең улица Дубровная кергән. Но монда күтәрелгән центральный урама. Безнең инде зеленый урам асфальтировать бетерелде. Центральный безнең былтыр заявкасын бирдек біз аны. Менә программасы булыр микән, юк микән белмим. Анда щебенкасы почти полностью салынган, анда кирәк асфальт. Җибәрдек 700, если не ошибаюсь, 715 метр янда юлны асфальтировать кирәк. Монда безнең мишәйтебез дә бар инде. Поэтому үзебезнең теге школьный автобуска керә торган юлда булып бетерим. Планда тора безнең. Конечно, менә быел будет. Менә быел тоже без планируем, но Минсельхоздан килеп чыкты программалар по 3 миллиона примерно. Аларга менә рәхмәт, инде программа мождан килеп чыгарды. Ул килеп чыкты түгел, анда 2 миллион федеральный акча, 800 за счет местного. Беләм аны ярсын. Өстәмә табышым булса, программага кереп була. Но быелдан ул квоталы булды хәзер на каждый район. То есть ләнди хыяллар белән эшләп булмый. Но безнең Шәмәрдәнгә эшләнә торган юл объемы ул кайсы районнарның Зурак. По району объем эшләмий. Шуның өчен Соннары күренде. Аллаһка шөкер дип әйтергә кирәк. И без куелган задачалар пока үтәлеп барыла. Но очисной буенча без проектированиены тиз арада эшләтеп менә хәзер экспертиза уза. Дөресен әйтергә кирәк, не так просто. Без Таттрансгаздан сорап барабыз, алар пока андый направление статья расходов югаларны. И, значит, Минсельхоз аша безнең реально на 23 год, если программа существует только на 23 год реальный, но без пока быел керәгә дип хыялларын бирибез.
Если Российской Федерации дополнительное финансирование Минсельхоз Россииға берсе. Сумма, потому что бәләкәй түгел. Вот. Ну, қысқа арада аны тұрға деп тұрабыз. Но аршы біз өзіміздің территорияда әлі ішләрін башқарар керек. Именно бұл колодецлар бойынша, потому что біздің водоразделда отырабыз, и водораздел су апрель, май, сентябрь, октябрь біздің 500 километр, значит, мындай ойларда 500 километр, ну 400-500, а апрельларда 2000-дан ауызып кетеді. То есть біздің грунтовый су барлыққа келе бик кубанда. Шоның үшін башта біздің өзімізде тәртіп сағасы бар. Тан сұраулар бар ма, жоқ ма? Сұрау болмаса мен ресми сөзді сізге береміз.